Odam balасының bu dunyoda yaqin һәм күңеленә бик кадерле булган кешеләре була. Аларны без кан кардәшләре, бер туганнар дип атыйбыз. Бүген үзләренең иң кадерле, газиз кешеләрен Аблязова Асия Шамил кызын якыннары, Иске Кулаткадан бер туган сеңлесе Фәрида Шамиловна Хөснетдинова, улы Рамил, килене Лилия, оныгы Булат, кызы Альбина, кияве Ринат, оныгы Усман Мадифуровлар гаиләсе, Мәскәүдән Хансверовлар һәм Яфаровлар гаиләсе котлыйлар. Минем фикеремчә, кыз балага күбрәк кирәктер ул иптәш, бер туган апа яки сеңел. Ни өчен дисәң, чөнки без хатын-кыз затлары бик нечкә күңелле. Безгә бушанырга кирәк. Кемдер белән шатлыкны да, кайгыны да, борчу мәшәкатьләрне дә уртаклашырга. Шуның өчен бер туган апаң яки сеңелең булса, бу бик зур бәхет. Дип башлаган язмасын Фәрида апа. Мин шушы бәхетлеләр арасыннан, Аллага шөкер, бу фани дөньяда ялгыз калдырмыйча әти-әнием бер туганнарымны бүләк иткәннәр. Туганнар дус тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып яшәгәндә авырлыклар да җиңелрәк үтә. Әйе, без үз гомеребездә барыбыз да җитәрлек югалтулар, борчулы көннәрдә үттек. Ләкин гел бергә булуыбыз нык ярдәм итте. Апамның дөрес, төпле киңәшләре тормышта маяк сыман булып, дөрес юл гел алда күрсәтте. Апабызның киң күңеллелегенә таң калабыз. Ул барыбызга да вакыт таба, кирәк чакта юата да, аңлата да белә дигәндәй. Өлкән буларак, үзенең нык сүзе белән шелтәсен дә бирә ала. Без аның кырыштай нык, шул ук вакытта сабырлыгына сокланабыз. Матур узган тормышларына карап, әле ярый шундый апабыз бар дип горурланабыз. Аш су ягынамы, әйдә, бакчада пөхтәлек, матурлык булдырыргамы дисең, безнең апабызның кулыннан килмәгән эше юк. Алтындай кадерле кешебезне иң ягымлы, иң сөекле апабызны туган көне белән котлап, барыбер телибез. Саулык. Анысы булса калганын булдырырбыз Алла теләсә. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Шатлыкта да, борчу мәшәкатьтә янәшәмнән саклап атлыйсың. Сиңа атап, апам әйтелгәндер, утта янмый, суда батмыйсың. Безне һәр чак сөеп кайгыртучы, син булгансың ярый туганым. Үзең ялгыз килеш, мине ялгыз итми яшәтүчем, шөкер булганың. Матур яшеңә җиттең кай арада, минем өчен һәр чак бик яшьсең. Гомеремнең буйларында сөеп, сеңелем диеп сөеп син дәштең. Сабый чактан калган гадәтемдер, гел ияреп йөрим артыңнан. Ялгыз елатып та калдырмадың, син булганда беләм, абынмам. Рәхмәт апай, сиңа барысы өчен. Тәмле сүзең, якты йөзеңә, бик тә дөрес әрләгәнең өчен, өмет уятканга үземдә. Өеп салынса да нужалары, моннан ары булсын, бик җиңел. Нәрсә дияргә дә хакың бар бит, язмыш каршысында мин диген. Сау-сәламәт булып йөрүеңне күрсәк иде әле бик озак. Әти-әни рухы шатланадыр, моннан соң да дус, тату булсак. Туган көнең белән котлап, апай, бүләк итәм ихлас туганлык. Миңа син бар, сиңа мин булганга, шын йөрәктән әйдә куаныйк. Син бит минем иң яратканым, җан сердәшем, кайнар үз каным. Котлы булсын туган көнең апам. Син кояшым, айым син җаным. Бер ояда үскән кышлар кебек, таралабыз, йөртә язмышлар. Бер туганнар булгач, уртак бит ул югалтулар безнең, сагышлар. Бер туганнар, гел туганнар, бәхет белән алар атласын. Сез бер гөлнең шәшкәләре диеп, Аллаһ үзе безне сакласын. Сикәлтәле гомер юлы буйлап, иңне иңгә куеп барганда, җилләр бездән читтә исәр әле. Гел елмайыр безгә замана. Хөрмәтле Асия Шамиловна, ихлас теләкләргә кушылып бүләккә матур җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Киңәшемдә, минем тормышымда, сыя сиңа йөрәк серләрең, һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апа матур теләкләрем, бәхет телим.
qadrin bilesin Feriştedey izgil canın bilen Bizden xalga har şoq kiresin Sina matur tilaklarim Baxit tiling bayram kuningda Qizing'imlar birsin Xudoy deyib Qabatlayman mina bugunda Sina matur tilaklarim Baxit tiling bayram kuningda Qizing'imlar birsin Xudoy deyib Qabatlayman mina bugunda Sof ko'ngling, ılı yüreğingde Her vaqtda senin izgilik Bir-birine şatlık bo'lak etib Yashig opam, yashigir kelib Sina opam, matur tilaklarim Baxit tiling bayram kuningda Qizing'imlar birsin Xudoy deyib Qabatlayman mina bugunda Sina opam, matur tilaklarim Baxit tiling bayram kuningda Qizing'imlar birsin Xudoy deyib Qabatlayman